Килдек, Tat Cult Fest başına. Анда сабыйлар үзәге бар. Kızlar malайlar, siz bilesizmi нәрсә ул үрмәк kuş? Әйе, нигә сез үрмәк kuş дип аталасыз? Белмисезме? Я татарский не понимаю. Очень нравилось. Ярар. Мне тоже. Тебе тоже понравилось? А ты татарскую музыку слушаешь? Да? Кого ты слушаешь? Вашу группу? Да. Знаешь, что такое үрмәк kuş? Нет? Это название вашей группы. Понятно. Каяк сез? Әйтмибез әле. Интернет аша, dünya kavuşa. Yüreğe köpeksin, yüreğe köpeksin. Монда Финляндия татарларының иш альбомы җыелган. Алар 60-нчы елларда башлаганнар бит инде. Хәтта Советский Союзга ничектер үтеп кирип монда да сатылган. Алар аны чикләр ачылгач кына белгәннәр сатылганын. Bu bütün tatar rock muzikaның тамырының башы. Бас гитарда 30 елга уйнаганым юктыр, тарабыз ничек белгән булыр. Dostlar, tanış bulacağız bu Ümit. Selam. Kaikille hän ihmistyöllä varmasti. Helsinkidan kilden min monda Sound of Genghis Khan isemle gruppa belän kilden anda kartrakirlar rock uinap Rauf Besharnan urnana kilden ikençe gitarna uinarga. Şolay Kazak bulgamin berençekat Kazanda. Da ei Russiada berençekat Kazan bikoşada Helsinkidan arurak jakşı. Tatar muzikassa bilensin yangraşı boyunca. Evet. Neler olayısın? Çağışlarının kvalitesi minelçe dönüyor jakşı bunda bulgan. Berniçeme bu stage'da bulatman bagaplık jakşı. Sahnede Ekiye Tatar Devlet Kürşak Tiyatrı. Димәк, сәлам Булат. Бүген без Казан Кирмәнендә хәзерге татар телле мәдәниятнең иң заманча һәм иң күләмле чарасында ул да булса Tat Cult Fest. Монда безнең бар. Кече сахна. Зур сахна. Ул шәриф түгел, әмма ул шәриф артында. Шул сахнада чыгыш ясаячак безнең иң алдынгы һәм иң заманча һәм хәтта иң легендар татар җырчылары һәм музыкаль төркемнәр. Мин гомумән артистлар белән эшләм бит инде Tat Cult Fest'та. Мин Айгел, Айгул, Карт аяклар, алар бөтенесе минем җаваплылыгымда. Аларның исән саулыгы, тук булуы. Бүген алар ашыйлар. Токма чашы. Классик кыстыбый, эшпешмак, гүбәдия һәм компот. Аралашу шәп, әлбәттә инде шул иҗади кешеләрнең үзенең бер энергетикасы. Алар белән нинди кызык хәлләр булды. Мәсәлән, әйтмим инде кайсы музыкаль төркем, ягъни аларны бүген кунакханәдән чыгардылар. Чикләү кысымак ватаныбыз да Әлфия апа Абзалова багышланган җыр "Син кайтмадың" дигән.
What do you think it is? What is going on here? The festival is all about Republic of Tatarstan Day, right? Everything is in Tatar Yeah, here. everything is Tatar. Yeah. How do you like it? Yeah, I really like it. When I heard it, it feels like a little bit like Turkish? Yes. right? Have you found something unique about all this that you cannot see anywhere else? The costume, the hat for Yeah. the girls and for the boys, it's so cool. I think. Yeah. Sizga Tatarcha just dance. Big әйбәт, миңа бик ошый. Sizga nigә сәхнәгә чыгармадылар? Монда да яхшы. Мин татарча сөйләшмим, к сожалению. How do you like? I like it so much Why do you like this music? because they're fantastic. They are amazing. Have you ever listened to not pop music but like electro music in Tatar? Yes, Elvin Grey, The Calm. Шат булыр идек монда Фирдүс Тәмаев җырласа. Әйдә сандугач бик җырласыбыз килә. Чөнки монда яңа җырчылар, без аларны тыңлыйбыз, яратабыз. Başkarma Türkiye белән син ничек таныштым? Нинди кызык факт әйтер идең? Без узган елны барган идек Финляндиягә һәм шулай итеп бер 5нче 4нче көнгә без электик аларны чәй кичләренә без барыбыз да беләбез, алар чәй кичләренә җыелар инде һәрдәм ойнымы инде. Алар шундый теге очрашу форматлары. Менә анда традан күзлекле абый утыра иде, мен әйтәм, исәнмесез? Сез Батуал карамадым. Рәсмән теге, ну Джон Денга килеп тем, исәнмесез? Батуал кара. Амин Радиф Кашапов. Яннар утырдылар, уйный башлады. Көйне инде менә Дина апа җырлый башлады. Нигә? Мин җырлый башладым. Рәсмән мин biraz җырлый башладым, укырып, күзләр шеште, мен әйтәм, кайтасы килә, кайтасы килә. Имайдым нинди сәя бер ул, алар бит кайдыр чит җирдә яшәп, хәтта ничектер көчлерәк менә бу сагышны тасвирлый торган җырлар башкаралар. Алар аның җырларында да менә шул ерак, алар бер кашан да булмаган Татарстан турында шундый сагыш бар. Һәм минемчә, көтмәгән идем, нәрсә көне бу йөрдем. Икенче фестиваль булгач, ничектер ул, бара инде дим. Һәм менә бер ел җыр элек мин шул тойгыны хиздем яңадан. Шундый тынычлык, шундый барасы да дөрес, бар кешегә дә рәхәт. Димәк, без теге дөрес юл белән барабыз дип инде. Һәм шуның өчен аларга рәхмәтле. Selam baragızda Helsinki'den. Finlandiya'dan. Salkınma sesler. Biraz hareket ediniz. Eliniz yollarında dergal yapmanız. Bu disk, bunda 2 disk, anda 3 plastinkanın materialı. 2 birincisi alar şol Sound of Genghis Khan'nıkı, ondan sonra üçüncüsü Başkarma'nın bu gizlevi. Birinci plastinkamız 1975 yılında çıktı. Birinci ansambl 1969'da başladı. Başkarmanı yiştirdik Kaustin'in folk music festivali için. Skandinavya'nın en zor halk muzika festivali. Tatar, ondan sonra Dina Hanım bilen de Kerim Şakir da, Üzüm de, Batu Alkara gitarlardaydık da. 89'da bunda konsertlara kildik Kazan'da, olacakta Betül Hayreddin'daydı bizim bilen. Zor konsertlar üttü, yakşı üttü bunda 4-5 zor konsert idi. Ondan sonra bundan geri Finlandiya kayıtkaç, Başkarmanın gizli plastinkasını yasadık. Ana yasagandan son Teater Estradida Moskova'da 2 zor konsert oldu. Bir cananın üstüne bitirdiydi de.
Anlara indi biraz ansambl tarala başladı. Sizga mana shulay turkum yasov ideyasi keldi. O çaqda biz 14-15 yaşındaydık, 16 yaşında. Bizge ni oşadı bilgeli bütün Beatles, anın gibi gaybirler çaktı o zamanlar. Biz teledik zamança Tatarça ideyasi keldi. Tatar müzikan lekinde yanı aranjirovkalar bilen. Ni bitti gün batışının popüler müzikinin nileri var. Nechik qabul etdilar sizning bu No, vaqtda? fin halkı kabul etti, lakin de bizim ebi babalar kabul etmedi. Нурминскийның музыкасы белән ошый. Татар телендә бик аз мондай җырчылар. Ул үзенең җыры белән бөтен яшьләр үзенә карата белә. Аның энергетика шундый көчле. Мы получаем очень большой кайф. У него песни про жизнь. Мы получаем от его каждого концерта большую энергию. Каждый человек получает. Вы видите, сколько народу? Тебе стало ближе татарская культура? Да, я пою его татарские песни. Самую первую песню я знаю, есть за 5 километров. Нурминскийni o'zingiz ko'rdingiz nechta ekanimi? Qo'ymani sindiralar. Kirman isen qolsa yoring. Qaray, hozir biz menga kontrast qopma qarshi bo'lgan aybirga boramiz. Zulya Kamalova bizga yoqin mana shu muzika biz shunga kelib qaytamiz. Хәзер без килеп җиттек 6нчы көнгә. Мәхәббәт ярату бетеп китә. Zulya Kamalovanың muzikasi sizga nechasi bilan yoqadi? Tendensiyalardan da kalmay hem tradisiyalarga girilә. How do you like the way Tatar sounds in this kind of music? Do you like it? It's actually my second time listening to this kind of music in this language, and the language is kind of interesting for this kind of soul music, and I'm really intrigued by the culture and the people, how they come together to celebrate something in common that they have. Зульфия Камалова, Йылдыз Минут. Это было так круто. Вообще, вот просто каждый раз лучше. Можно хотя бы. What are your impressions? It was great, warm audience. Yeah, I like it very much. Yeah. If you have a show, the half work is the musicians, the other half is the audience. Мы каждый день репетировали целыми днями, погружались в музыку, погружались в эти звуки, которые Микель создавал на кухне с помощью кухонных звуков. Там много всяких странных, в общем, вещей. Мы их раскапывали. It was Zulya's idea to use what is called found object percussion, but we mixed it with more conventional drum sounds to be not too experimental. Sizga nechik shirish yasalmada umuman atmosfera nechik shuni aytib bitsangiz edi. Motor qarshi oldilar menimcha. Navbatdagi playback bilan o'ynadingiz, bitta. Biz ko'nikkan tugul аңа. Biz bitga har vaqt türü barabanlar bilan ishlaymiz. Biz bulay эшләргә карадык, bu мәртәбә карарбыз, менин икенче тапкыр барабаннар да алырбыз. Siz kitap alasınız mı? Bunda girip çalışırsanız. Hayır, әлбәттә. Нәрсә әйтә аласыз bu festival турында? Ну, мин бик шат ул үсә, мин күрәм, кеше күбрәк аны белә, һәм мин ышанам, ул тагы да үсер дип, һәм тагы яңа коллективлар, төркемләр, проектлар булып чыгар, һәм тагы килергә ышанам, тагы бер мәртәбә. Yaratan değil, kuzun durmaysın.
Yanma Sünnetke kısma Yine olduма Lakin Саид Олур, кем икән ул, дуслар? Сәлам. Аның җыры Tat Cult Festның саундтреки булып тора, һәм ул атала «Миллион» дип. Ни өчен миллион? Миллион ул шундый зур сүз. Миллион ни өчен? Миллион хис, миллион мөмкинлек. Бу музыканы җыю процессы ничек иде? Башта мин иске сериал шундый бар, Twin Peaks. Мин беренче, икенче сезонны карадым. Менә 33 яшьтәйме. Барыбер аңламадым. Миңа анда саундтрек музыкасы ошап китте. Анжела Бадаламенти. Менә шундый куркыныч тематикада язарга теләгән идем. Екатеринбургтан иптәш битмейкерга шалтыратып алдым да, минем фикерем шундый бар дип. Аның минусы ята иде. Менә ретро-вейв жанрында 2 ай сүз яздым. Усал. Бомбану. Ничего, күзләре караса. Это тот человек, который делает татарский кранк. Единственный. Ни өчен татар телендә иҗаттырга булдың? Татар телендә. Сен үзенчәлекле тепшерсең. Минем әни гел әйтим инде. Майдан ТНТВ карый. Арыш. Җиләк музыкасы. Ул музыка түгел. Мин скажу по-русски, мне очень стыдно за такую музыку. Надо поднимать татарскую культуру, и очень много музыкантов вот сегодня на Tat Cult Fest. Пару-тройка лет, и мы станем конкурентоспособными и начнем потихоньку смещать консерваторов. Фест безгә йөрәгебездә салютлар бүләк итте. Моңаеп калган шикелле шушы кирмән. Менә шайтыр яшәгез. Шушы салютлар шикелле яшнәп, шатлап, тарихта эз калдырырлык булсын.